Англияның Шекспиры, Русның Пушкины, Татарның Тукайы бар. Һәр илне, һәр милләтне күренекле шәхесләр аша беләләр. Җыен фонды татар милләте тарихын барлауда нинди эш башкара. Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Чыннан да инде озак еллар дәвамында шундый җитди һәм татар милләте өчен кирәкле эш башкарасыз. Разил әфәнде, менә Чишмә башы кайда барып тоташа һәм белгәнебезчә әле яңа гына табадан чыккан китапны тәкъдим итәсез. Әле Алмаз кулдан пешерә шикелле, әле генә бу китап типографиядан безгә килеп иреште. Бу дөньяда иң атаклы татарларның берсе Борхан Шаһидигә башланган китап. Борхан Шаһидине бәлки кайбер кешеләр, бәлки күп кешеләр дә белеп бетермиләрдер. Ул заманында бу районның Аксу авылында туып, аннан соң Россиядән китеп, Кытайда яшәп, һәм инде иң соңыннан зур галим булгач, зур җитәкче булгач, Кытайның 1 миллиард хәзерне миллиард jarınlı халкының җитәкчесе Маздурның урынбасары булган кеше. Бу кадәр дәрәҗәгә ирешкән бүтән татарның, мин белмим, татарның атаклы кешеләре бик күп. Менә шуннан инде сөйләп китим аның тарихы турында да. Бу шәхесләребез сериясен инде без бик күптәннән башладык. 1998 елдан. Ул вакытта безнең фондның, җыен фондының җитәкчесе академик Миркасим Агасманов иде. Ул аның идеясе булды. Безгә башта Татнефть бик ярдәм итте. Аннан соң без Таифның куенына килеп сыендык. Һәм бүгенге көндә дә безгә Татнефть, Таифта һәр вакыт ярдәм итеп килә. Чөнки без дәүләттән бер тиен дә акча алмыйбыз. Без иҗтимагый оешма һәм бүгенге көндә без җыен фонды тарафыннан татар халкының атаклы шәхесләренә багышланган 60тан артык китап чыгардык инде. Бу азмы күпме дигәндә татарның бөек шәхесләре бик күп. Без заманында Абрар Каримуллин, Миркасим Агасманов, Туфан Миннуллин җыелышып утырдык та, әйдәгез исемлек төзегәлә татарның атаклы шәхесләреннән һәм киләчәктә шул исемлек буенча китаплар чыгарбыз дигән идек. Башта 500 кешелек исемлек килеп чыкты. Без әйтәбез, юк, бу хәтлене чыгарып бетереп булмас. Аннан соң кыскарта торгач 300гә калды һәм менә соңыннан инде менә Миркасим агай менә бу китап чыккан язып чыкты. Миркасим агай 100дән аз гына артыкка калдырды һәм менә шул 100 китаплы исемлекнең инде 60тан артыгы чыгардык. Мондый серия Россиядә икәү генә. Белгәнегезчә, Мәскәүдә Жизел сериясе бар һәм менә Татарстанда безнең менә шәхесләребез сериясе. Фатih әфәндегә дә сүз биргәле. Чыннан да бу бит инде татар халкының уникаль күренеше дип әйтергә буладыр. Башка милләтләрдә мондый китап чыгаруны әле уйга да китереп булмыйдыр. Менә ничегрәк башланды эш һәм иң мөһиме кемнәр өчен чыгарырга дип уйладыгыз әле китапларны. 85 төбәкнең арасында Татарстан гына үзенең шәхесләрен бастыра. Анысына иншалла. Мен кыска гына чыгышымны Илхам абый Шакировның сүзләре белән башласым килә. Татар милләте горурлык белән яшәргә тиеш. Горурлык дигәндә кайердан килеп чыга? Милләтнең шәхесләре булырга тиеш. Шул шәхесләренә тизеп китәсең. Нинди милләтнең баласы дигәндә син шәхесләрен тизеп китәсең. Шуның өчен кемнәр өчен чыга бу китаплар? Менә кемнәрне күз алдында тотып чыгарасыз? Монда бит инде алай булса, менә булай иттереп мин сыра күрсәтәм. Менә иң бәләкәй балалар өчен бездә әкиятләр чыкты. Тукайның әкиятләре, аннан соң Разил Исмәгыйльнең редакциясе булса, автор булып, җырчы казлар bütün дөнья әкиятләрне татар теленә бастырып. Аннан соң менә бүген шәхесләребез дигән тема. Но без шәхесләр белән генә чикләнмәйбез. Знаменитые люди о Казани, Казанском крае, Карл Фукс, булар урыс телендә чыктылар. Шуның өчен чыккан китапларны без иң беренче максат Татарстандагы китапханәләрдә, район, авыл, шәһәрләрдәге китапханага бер дана булса да барып җитсен. Мәктәпләргә барып җитә. Мәктәпләргә, ансын әйтәм. Мәктәпләр, балабакчалар әйттем, улы уку йортлар, лицейлар, колледжлар, дин ахилләре, кайерда үткәрәләр чара, без шунда үзебезнең бүләкләр белән барабыз. Димәк, бу тел белгечләре яисә анда инде галимнәр өчен генә түгел, сез әйткәнчә, балалар өчен дә бик зур роль башка. Хатип әфәнде, менә шуннан да моның әһәмияте нинди дип уйлыйсыз? Ничегрәк бәялисез аның әһәмиятен? Милләтнең, илнең язмышын аны күренекле кешеләр хәл итә. Беренче чиратта алар арасында әдипләр, галимнәр,
mühim урынны алып тора. Әгәр дә без аларның эшчәнлекләрен, аларның хезмәтләрен беләбез икән, бу инде безнең милләткә хезмәт итү була. Без теге каян килеп, кая барабыз? Бүгенге кешеләр менә аеруча мөһим татарлык дигәндә, менә үзебездә теге татар рухын тәрбияләүгә менә ярдәм итә. Һәм инде менә бу китапларны карагыз сез. Менә әйтәләр, теге фәлән булды дип. Әгәр дә бит булмаса чыгарып булмый, әле безнең күпме кешеләребез бар. Һәм менә бу китапларны чыгарган вакытта мин уйлап менә аларның һәммәсе хәйкәл кебек. Хәйкәл кагаздан шундый салынган. Һәм аларны бит әзерләргә кирәк. Менә әзерләү өчен безнең димәк кешеләребез бар. Анда күпчелегендә гарәп язуында чыганаклар, архив материаллары карап утырам хәзер шунда искиткеч. Һәм менә безнең эшли торганыбыз анда. Раиф Мәрдәновлар анда. Аннан инде Сөләйман Рахимовлар, Рамил Миннуллин, һәм башкалар. Һәм менә арада безнең менә яңа гына чыгарды ул тегенең Валимҗан Ибраһим 2 кисәгенчә Рамил Ислам һәм башкалар. Димәк безнең менә шундый кешеләр әзерли торган. Һәм аларның менә ничектер хезмәтләре чыга. Шушы хезмәтләрне без тиешенчә күрсәтә белмибез. Мин инде әйтеп йөргән бу радиодан, телевидениедән тапшырулар. Һәм менә ниһаят менә без бүген таяну ноктасында шушы мәсьәләне инде сөйләшү өчен, уртак сөйләшү өчен инде җыелдык. Рамил әфәндегә дә сүз биргәле, шуннан да соңгы арада сезнең эшчәнлектә сизелә, монда китаплардан да күренә. Ул менә мәгълүмат җыю дип әйтик, койларга мөрәҗәгать итәсез. Монда бит архивта утыру гына түгелдер. Менә ничегрәк башкарыла әлеге процесс? Китап чыгару эше бит ул яй җиңел эш түгел. Миңа да шушы җыен фондында чыгару түгел, әзерләү аның иң беренче. Инде шушы вакытта барасыз. Эшчәнлегендә катнашып китәргә насыйп булды. Без инде 2015 елда мәрхүм Җәүдәт Миңнуллин белән Тукайның 2 томлык китабын чыгардык, документлар китабы. Аннан соң инде миңа насыйп булды Каюм бабайның китабын эшләп чыгарырга. Аннан Хатип бабай әлеген әйтте, 2 томда Галимҗан Ибраевның документлар. Һәм менә иң соңгысы дип әйтмибез инде. Әле эшләнгәне бу Борһан Шаһидигә багышланган. Беләсезме, материалларны мөмкин кадәр күбрәк туплау максаты бездә. Һәм аны мөмкин булган барлык чыганаклардан җыйнарга. Әлбәттә инде ул беренче чиратта архивлар, дәүләт архивлары, башка оешма архивлары, аннан соң инде бу шәхес яшәгән чордагы көндәлек матбугат тәнҗыйнарга. Һәм башка әле ул бит архив, Казан архивлары гына дигән сүз түгел. Ул Уфа архивы да, ул Мәскәү, Санкт-Петербург һәм башка шәһәрләрнең дә архивы. Шуңа күрә әлбәттә эшләү ул теге җиңел генә бара торган эш түгел бу. Биредә Хатип абый инде тагын бер тапкыр әйтте. Анда күпчелек менә мин үзем шәхсән чыгарган китапларда күпчелек документлар алар гарәп хәрефендә язылган заманда. Гарәп, аннан соң латин хәрефендә. Менә шуларны инде безнең гамәлдәге татар графикасына күчерергә кирәк. Аннан соң инде һәрбер документларга, документ ишендәге кайбер моментларга аңлатмалар биреп барырга кирәк. Булай гына туплау ул ничектер сорау тудыра. Әйтик, теге шәхес кем булган, бу шәхес кем булган, теге журнал качан чыккан, ул ничә дәнә чыккан. Без инде менә шуларны төпчеп, җыйнап, шушында бирергә тырышабыз. Чөнки укучыда, мәсәлән, сорау калырга тиеш түгел укыгач китап. Документаль түгеллек белән бирелә. Хамада биографик үзенчәлекләр генә түгел бит әле. Кайбер шәхесләр турында белгәнебезчә берничә китап чыкты. Гәрәфән, менә сез нәрсәләр белән шөгыльләндегез? Безнең җыен фонды чыгарган китаплар үзебезнең халкыбыз өчен, татар халкы өчен беренче чиратта. Ләкин без үзебезнең максатыбыз итеп куябыз, үзебезнең татардан туган бөек шәхесләрне дөнья күләм дәрәҗәдә күрсәтә белергә кирәк дигән белән. Шуның аркасында, мәсәлән, менә Илһам Шакиров бар безнең. Илһам Шакиров бөтен дөньяга билгеле, төрки дөньясына инде бөтенләй билгеле. Төрки булмаган дөньяга да билгеле булсын иде дибез. Һәм аның шушы пентатоника белән җырлаган җырларының бөтен дөньяга таралуы шул кадәр күңелле булды ки, һәм без җыен фонды Илһам Шакиров дигән
безнең бөек җырчыбызны бөтен дөньяга күрсәтү максатыннан аның турында, аның иҗаты турында без 5 китап чыгардык. Альбом шикелле рәсемнәр белән матур итеп, бөтен дөньяның кайсына илендә күрсәтсәң дә матур булсын дип тырыштык. Һәм аның берсен бик зурысын Финляндиядә, рус, татар һәм инглиз телләрендә бастырып бөтен дөньяга тараттык. Шуннан да төрле өлкәләрдә шәхесләребез күп бит әле. Рәдиф, менә сез ялгышмасам Токташ турында яздыгыз. Аның турында мәгълүмат күп бит. Менә нинди үзенчәлекләр бар әлеге китапта? Мин яралдым серле моңнарым белән бар дөньяны йыгылатырга. Әйе, миндә көчле байрыннар җаны дигән безнең Токташыбыз. Һәм менә бу китапның үзенчәлеге дә аның улуг шагыйрь булуын, улуг шәхес булуын, әзерлекле булуын раслаган истәлекләр моңа кадәр басылмыйга китапларда чыкмаган иде. Әйтик, Нәкый Сәмбәтнең Токташ Мәскәүдә дигән истәлеге бик зур трактат формасында зур әсәр, һәм истәлек мемуарлар, һәм Токташның шәхесен, иҗатын тикшергән бик кызыклы әсәр. Гали Рәхимнең Нәләтләр шагыйре дигән, аның Җир юллары дигән китабы чыккачык басылган безнең журналында бик зур, яхшы, бүтән җәһәттән Токташның дөнья шагыйрьләре белән бер рәттән торырга хаклы икәнен раслаган мәкаләсе. Беренче мәртәбә китапта шулай ул да чыкты. Һәм бүгенге әдипләрендә әйтик, Рабит Батулла, Фәүзия Бәйрәмова, башка әдипләрнең эссе мәкаләләре, шагыйрьнең иҗаты белән бергә аның трагик шәхес булуы. Чөнки шурның авыр трагик коллизияләр белән бергә бәйләнгән булуы, ләкин шул фонда да бөеклеген югалтмаган зур шагыйрь, шигъриятның синонимы буларак күзаллана Токташ бу китапта. Бу китапны әзерләүгә Лена Гайнанова, Исхакиларның томнарын чыгарга зур өлеш керткән кеше. Шуннан да шулай редактор аның. Кайсы шәхесләргә тагын алга таба китаплар чыгачак, серләрне рекламадан соң шишәрбез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында той аның ноктасы тапшыруы. Разил әфәнде, менә ниндирәк принцип буенча сойлап аласыз? Кем турында чыгарырга, кем әлеге эшкә алынырга тиеш? Менә бу эштә шулай кызыклы бит. Әзрәк аның кухнясы турында сөйләп җибәрсәгез. Аны әзерләү, Хатип абый бик дөрес әйтә, аны чыгаруына түгел, чыгарганчы әзерләргә кирәк бит. Аның әзерләү процессы иң катлаулысыдыр. Иң беренче чиратта без җыелышып, безнең җыен фондының үзенең идарәсе бар. Шул идарәдә җыелышып уйлыйбыз без, менә чиратта кемне чыгарырга кирәк, ни дәрәҗәдә без әзер аны чыгарга. Аннан соң без инде уйлый башлыйбыз, бу китапны, бу җыентыкны кем әзерләргә тиеш? Авторлар коллективы. Ул бер генә автор булмый, берничә автор була. Берсе инде бер өлкәдә эзли, берсе архивта эзли, берсе тегендә, берсе монда дигән шикелле. Шуннан соң менә шу авторлар коллективы эшли башлый. Аннар тупланып беткәч инде без аны редакцияләп, аның фәнни редакторы була. Элек аның фәнни редакторы Миркасым агай Госманов иде, академик. Аннан соң Җәүдәт Миңнуллин булды. Хәзер инде үзебез бергәләп Рамил Миңнуллин һәм башкалар бергәләп редакциялибез. Хатип агайга да мөрәҗәгать итәбез, гомумән галимнәргә мөрәҗәгать итәбез. Һәм аннары сез бик тә кызыклы сорау бирдегез, кем өчен бу китаплар дип. Чыннан да бу иң төп сорауларның берседер. Чөнки китап чыгарып әгәр аның укучысы булмаса, аның мәгънәсе булмас иде. Менә кайсы гына китапханәгә барып кырсаң да, хәтта бездә генә түгел, Татарстанда гына түгел, хәтта чит илләргә барып та, татар яшәгән җиргә барсагыз, менә бу сериядәге китапларны табарга була. Мин узган елны Финляндиядә булган идем. Татар иҗтимагый оешмасына, милли оешмасына барып кергән идем. Шкафларында тезелеп киткән безнең китаплар. Мәйтәм, каян аласызлар? Безгә җибәрәләр ди, менә Фуат әфәнде җибәрә ди. Шуннан да бу китаплар, бу сериялар бик тә популяр, чөнки ул фәнни популяр стильдә эшләнә. Ул фәнни генә түгел, фәнни дигән булгач, димәк, ул галимнәргә дә кирәкле, популяр булгач инде ул гади халыкка да кирәкле. Иллюстратив материал, фотолар гаҗәеп кызыклы. Аннан соң тагын бер нәрсә, менә бу шәхесләр турында кайчандыр бит моңа хәтле инде китаплар чыккан, мәкаләләр чыккан, язмалар чыккан, җыентыклар чыккан. Әмма ләкин безнең китапларда моңа кадәр бер кайда да чыкмаган, яисә өлешчә генә чыккан бик күп документлар керә. Шуңа күрә без һәрбер шәхесне өр-яңадан ачабыз. Һәм шунысы белән ул бик тә кадерле. Әйе, Фат әфәнде, сезнең әйтер фикерегез бар? Элек улы коробкаларны тутырып,
посылка иттереп җибәрдек Сахалинга. Сахалинда музей ачканнар, татар үзәге бар, шунда безнең китаплар. Һәм тышлыгын да махсус сөйлисезме? Моның бит тышлыгы да менә киштәдә матур итеп ятыр өчен эшләнгән бу. Игътибарны ерактан җәлеп итеп. Аның турында да уйланасыздыр шулай ук. Зур команда эшлеме да димәк, Документлар дигәннән, яңа әсәрләр дигәннән, менә мәсәлән Такташның без революциянан соң әле беренче елларда Ташкентта яшәгәндә әсәрләрен ниләрен бик белмидек. Менә аның яңа әсәрләрен андагы галимнәр дә табып безгә җибәрде. Андагы Алук Түркстан, башка газетләрдә чыккан аның әсәрләренең бер нәсрен таптылар. Скрипка йыглай. Аңа Дания Заһидулла галимабыз зур әтрафлы мәкалә язды, аның аты белән. Ул да бу китапка кертелде. Ягъни, менә шундый изләнүләр белән, документлар белән, фотоматериаллар белән, хатлар белән оман байытылып, һәр җәһәттән яңа кызыклы ителә. Һәм Хатип абый, менә монда әгәр дә без игътибар итсәк, шәхесләргә бик күп урын бирелгән бит инде. Менә сезнең фикерегезчә кемнәр игътибарсыз кала бу очракта? Бәлки әле менә дөнья күләм танылмаган һәм кешеләр белеп бетерми торган шәхесләргә. Мин әле икенчедән башлыйм. Чыкканны реаль булганнан, менә алып карагыз Фатих Кәрими. Я булмаса Фәиз Хан, башкалар, гаҗәп бит җәмәгатьләр күпме тупланган. Менә монда әйтелде Сахалинда, китап шкафларда торыр ул. Ләкин аның эчтәлеген ничек гавамга җиткерергә, ничек укучыларга сеңдергә, менә бу бездә җитмей. Әле кайбер безнең зиялылар аны тотып караган, эчтәлеген белмей. Менә бу зур проблема. Һәм шуңа күрә мин менә һәрбер китап чыккан сай, менә безнең оештыручыларга, Мирхасим Госманов гаҗәп менә нигезен салган, менә Разил Исмагыйлов, Фуат әфәнде гел шул тикле тырышып күз мәсәлән, икенче ягында менә ничек пропагандаларга һәрбер китап чыккач тапшырума, аннан соң шырашулар оештырган менә бер милли китапханәдә башланган, кая барабыз без, ул төбәктән чыккан икән, анда зыялыларны җыярга булган әйберне пропагандаларга, менә шушы безнең зур проблемабыз. Ул теге бизәп кенә тормасын иде. Теге совет чорында бар иде. Күренекле язучыларның күп томлыкларын тизеп куялар, күбесе укымый. Шулай тормасын иде. Менә шушы. Ну кемне? Шәхесләргә дә тукталып китсәк. Менә шалтыраттылар Сахалиннан. Уже чират тизеп, шул китапларны алып үйләренә укый башлаганнар. Бик әйбәт, ялгышуын бик әйбәт. Хатип абый, ешеннән дә менә шәхесләргә тукталып китсәк, икенче сорау. Шыгар монда әлбезне уйлаганда бик күп ниләрбез. Менә мин инде әйтим сер булмаса, Акмулла. Акмулланың чыкты, бик күп, теге Башкортстанда бар. Менә җинама рәвештә, моның бит хәзер аңа кагылышлы яңа материаллар бар, билгесез материаллар, үзенең әсәрләре. Хәзерге күзлектә менә шушларны бер туплап чыгарырга иде. Хәтерем ялгышмаса, аның битен юбилей да якыная. Инде менә шулай ук минем колакка чалынганы бар, менә Рамил Исламов үзе нич нәрсә әйтер, аның теге шактый гына материалларын туплаган. Менә шушы. Аннан соң безнең ирегеләк чырга кагылышлы шәхесләребез дә бар. Мәсәлән, 30 Имәни. 30 Имәнинең чыккан материалы, бит 30 Имәни зур шәхес итеп булган материалларын бергә тупларга була. Әле эшләрдә кешеләребез бар. Уйлый китсәң, мин инде моны чектертик алдан хәтеремә салмаган, монда инде әле табардай безнең кешеләребез күп. Шөкер Худайга. Кем белә әле менә бу 500 500 кешелек исемлек әле ул киңәя дә барыр. Әгәр дә мөмкин булса, планнар турында исеңрак әйтербез. Соңрак әйтербез, тапшыру хакында. Рамил әфәнде, менә монда чыннан да әйтләр пропаганда җитми күпмедер дәрәҗәдә дип һәм халыкка җиткерү генә түгел, ул ниндер матурлык булып кына тормасын иде дигән әлеге фикер ятты. Менә сез ничек уйлыйсыз? Монда чыннан да бәлки хәзерге замана технологияларын кулланып, интернетларда, анда социаль челтәрләрдә, башка җирләрдә булсын ул, менә бу эшчәнлекне дә алып барырга кирәкме? Әллә бары тик ул китап һәм басма формада гына чыгарылырга тиеш дип саныйсызмы? Хәзер башта безнең 30 Имәнигә килгәндә, бүгенге көндә Ташкентта сакланучы Госман Коръәнен саклап калган татар кешесе ул. Бу хакта мин матбугатта мәкалә язып чыктым, укыган булсалар, безнең Мирас журналында. Аннан соң чыннан да Акмулланың быел 190 ел тууына. Инде Уфада республика башлыгының указы чыкты, аны бәйрәм итү турында. Һәм әлбәттә минем тарафтан шактый гына аның тупланмасы эшләнде, һәм дөрес әйтте Хатип абый, анда әле тулайым бүгенге көнгә кадәр тулайым тексты булмаган 2 истәлек кирде. Мин аны Казакстаннан алдырдым, алар 100 биткә якын һәрберсе. Инде сезнең бу сорауга килгәндә,
Сіз аны дөрес башладыгыз. Хәзер технологиялар бик көчле, аның ысуллары бик күп, интернетка куялар, хәтта китапларны хәзер кертү бара бит инде, интернет онлайнда укыйлар. Бәлки шул ысуллар белән дә җиткерергә кирәк. Әйтик, аны Сахалиндагы татарда алып укый, аны чит илдәге укый белгән татарларда алып укый. Бәлки шулар шундый юлларны эзләргә кирәк. Әлбәттә, ул инде беренче чиратта китап булып чыгарга тиеш. Кәгазь ул кала торган әйбер. Технологиялар технология, дөрес. Аның бар уңай яклары һәм тискәре. Чөнки ниндидер вирус керә, хакерлар керә һәм шундук юкка чыгаралар бөтен булган материалды. Ләкин шуңа карамастан, бу хәзерге заман технологияларын бик уңышлы файдаланырга кирәк. Бер кем дигәннән безнең теге Рәшәйдә илдә генә түгел, мәсәлән Хәсән Хамидулла, Финляндиядә яшәгән. 50-дән артык китабы бар. Аның күпме журналлар чыгарган. Әгәр дә моны бер теге шушындай бер том 1000 битлек әйбер чыгарга була. Материаллары бар. Монда уйла китсәң, безнең теге чит илдә яшәгәннән дә истә торга иде. Һәм җыен фонд турында сөйләгәндә, Гәрәй абый, чыннан да мөмкинлекләр ачамы бу? Теләгән кешегә менә ниндидер, мәсәлән, теге финанс якларын уйламас өчен, һәм әгәр дә теләк һәм мөмкинлекләр булганда, һәр кеше дә менә мондай китапларны чыгара аламы? Менә сез чыгыш башында сорау бирдегез. Бу китапларны сез кемгә, кем өчен язасыз дип әйме. Монда безнең күп кенә китапларны бөек шәхесләр турында дип әйме, күп кенә китапларны укучы үзе сорый. Хатлар язалар. Менә шушы кеше турында китап яхшы, әле нык китап юк иде. Шушының турында чыгарыгыз дип. Мәсәлән, безнең Сөембикә Ханбикә бар. Сөембикә Ханбикә татар өчен генә түгел, төрки халыкларның бик күп өчен һәм Евразиядәге илләр өчен гаҗәеп дәрәҗәдә өлкән кеше, зур кеше. Һәм аның турында әле чын мәгънәсендә Сөембикә Ханбикәнең зурлыгын, бөеклеген, биографиясын, трагедиясын итеп язган китап юк Татарстанда. Бу шул кадәр безгә хатлар килде һәм менә Разил Исмәгыйль әйтте, менә безгә Сөембикә турында шушындый нык шәп китап эшләргә кирәк дип әйтеп миңа әйтте. Эш башкарылырмы? Мин хәзер аны башладым. Сез башладыгыз. Мин аны эшли башладым һәм бөтенләй яңа әйберләр дә чыга. Һәм ләкин бит булган әйберләрне янәшә кую шулай ук укучыга бик зур яңалык бирә. Хәзер без шуның өстендә эшлибез. Максатлар турында сөйләшсәк, Рамил әфәнде инде бик дөрес әйтте. Без бу китапларыбызны бөтен дөньяга җиткерергә тиешбез, чөнки басма китапны бөтен җиргә дә 1000-дән алып 3000-гә кадәр тиражлашкан китапны бөтен дөньяга җиткереп булмый. Шуңа күрә инде без Фәннәр академиясе белән сөйләшеп, киләчәктә үзебезнең басмаларның электрон вариантын интернетка куярга булдык. Ул турыда килештек һәм киләчәктә димәк бөтен җир шарының теләсә кайсы төбәгеннән, иленнән интернетка кирип безнең китапларны укырга мөмкин булачак. Инде әйткәнемчә, безнең исемлегебез бик зур, хыялларыбыз бик зур, исән сау гына булыйк, галимнәребез дә җитәрлек эшләргә. Менә без бүгенге көндә эшлибез Нәкый Сәмбәткә багышланган, аның иҗатына, тормыш юлына багышланган бик тә катлаулы китап. Чөнки Нәкый Сәмбәтнең мирасы шул кадәр бай, шул хәтле зур, аны менә бер китапка сыйдырып кына битереп булырмы икән? Без шул турыда башлатабыз. Аны бәлки ул берничә томлыга тиештер. Аннан соң менә Муса Җәлилдә шулай бик билгеле шагыйрьләрдән әйбәт. Мәсәлән, Муса Җәлил турында соңгы елларда бик күп яңа документлар табылды. Һәм ул көннән-көн, елдан-ел табыла барачак. Һәм без менә шушы яңа документларны, яңа мәгълүматларны җыеп, Муса Җәлилгә багышланган шулай бик тә саллы китап чыгарга җыелабыз. Аннары Мәҗит Гафури безнең татар халкы өчен бик зур гамәлләр кылган. Һәм үзен чын мәгънәсендә мин татар дип шигырьләрендә язган татар рухлы шагыйрь. Шуңа күрә без аңа багышланган китапны да озакламый чыгарабыз. Саны китсәң бик күп, безнең ниятләребез, планнарыбыз, хыяллары бик зурдан. Билгеле әйткәнемчә, без дәүләт оешмасы түгел, без инде ярдәм көтәбез төрле оешмалардан, шуларның ярдәме белән киләчәктә дә бу серияны дәвам итәрбез. Хатип абый, җыен фонды китапларының милли әһәмиятен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булырга мөмкин? Милли әһәмиятен иң беренче менә монда дөньяны кайгыртырга кирәк, ләкин иң беренче чиратта үзебезнең татарны.
Аның менә шушы татарга ни дәрәҗәдә ул барып җитә, ни дәрәҗәдә аны шушындый татарлыгын сакларга, үстерергә булыша. Менә шушыны мин күздәттем. Җыен фондының менә бик изгеш башланган, мин баягы фикерне кабатлап әйтәм. Нигезе әйбәт игелекле булган икән. Мирхасим Госмановлар, Разил Вәлиевләр, башкалар менә Гәрәй Рәхимнәр тора икән. Бу мине алга таба дашлай уңышлы дәвам итәр. Һәм монда тагы менә бер момент. Монда эшләр бит менә ниләрдә Раиф Мәрдәнов һәм Сөләйман Рәхимов, Рамил Миннуллин һәм башкалар. Җәүдәт Миннуллин арабыздан китте. Ничектер буларга безнең игътибарыбыз юк. Күпме хезмәт керә. Бәлкем моның берәр премиясын булдыргадыр. Бәлкем булар хакында буларны ничектер күбрәк язаргадыр. Бит шәхесләр гаҗәеп авыр эш. Мин моның нәрсә икәнен беләм. Шушы. Бәлки уйланырлар да, Илһам Шакиров исемендәге премия булдырылды бит, бу өлкәдә дә. Бәлки безне ишетерләр, чыннан да 60-тан артык шәхес, 150 меңнән артык китап һәм бу әле эшнең башы гына дип уйлыйк. Чыннан да тарихыбызны онытмасак дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.